Сәлем, кызлар, малайлар. Сезне баршагызны әкият тыңларга чакырам. Бүген мин сезгә малай белән балык турында әкият сөйләячәкмен. Уңайлы итеп утырыгыз, әкиятебезне башлыйбыз. Мондан күп еллар элек урман читендә бер бәләкәй генә өйдә бер хатын белән ир яшәгән. Аларның балалары булган. Көннәрдән бер көнне әнисе улына әйткән: "Улым, әтиңә булыша башлар вакыт инде сиңа. Бүген безнең ашарыбызга бер нәрсә дә юк. Диңгезгә барып балык тотып кайтшы." Малай ятмә алган да диңгез буена киткән. Ятмәсенә бик матур, алтын су, кызыл күгелҗем балык тоткан. Балык малайга кайгылы күзләре белән караган да кеше тавышы белән әйткән: "Мине диңгеземә җибәрсәнә. Моның өчен мин сиңа тылсымлы кайшы бирәм. Ул кайшы белән нәрсә элгесен генә киссәң дә, чын әйбергә әвереләчәк." Малайның балыкны диңгезгә җибәрүе булган, кулында кайдандыр кайшы пәйда булган. Ул гына да түгел әле. Агачтан бер зур сары яфрак төшкән. Малай яфрактан бик матур сарай өлгесе ясаган. Тора-бара сарай өлгесе бик матур һәм зур мәхәббәт сарайга әверелгән. Малай җирдәге кызыл, сары, яшел яфракларны җыеп, алардан чәчәкләр, үләннәр өлгесе ясаган. Шуннан соң бу өлгеләрдән сарай янында бик матур бакча барлыкка килгән. Малай тизрәк өенә йөгергән. Әтисенә, әнисенә һәм үзенә кагаздан бик матур кием өлгеләре ясаган. Карасалар, өсләрендә ефәк тә бәрхет киемнәр икән. Шуннан алар алтын сарайга күчкәннәр һәм һәрбер кешедән байрак та, рәхәтрәк тә яшәп киткәннәр. Әмма күп тә үтми малайга күңелсез булып китә. Аңа хәзер бакчадан чыгырга рөхсәт итмиләр. Җитмәсә, әнисе дәгел: "Кыйммәтле кием салымнар ки, кымда унама. Тегеләй итмә, булай итмә", дип малайны гел тыеп кына тора икән. Бер көнне малай бүлмәсеннән шыпырт кына чыккан да диңгез буена йөгергән. Диңгезгә килгәч, ул балыкны чакырырга тотынган. "И минем алтын су күгелҗем балыгым, кайда син? Миңа ярдәм итче, минем элекке тормышымны кайтар сана." Балык шунда ук килеп җиткән. "Бик хуп, әйдә, синеңчә булсын, минем бәләкәй дустым. Син хәзер байда, дәрәҗәле дә. Ләкин үз көчең белән табылмаган байлык кешене бәхетле итми. Кояш чыгу белән кайшыны диңгезгә ыргыт та 3 тапкыр сызгыр. Кояшның беренче нурлары күренү белән малай кайшыны диңгезгә ташлаган һәм 3 тапкыр сызгырган. Ул өенә кайтканда алтын сарайның эзе дә калмаган иде. Алачык ишеге төбендә аны әнисе элеккеге кебек елмаеп каршы алган икән. Бүгенгә шулар, дусларым. Сезнең арагызда да әкиятчылар булса, сез әкиятләрегезне Шаян ТВ почтасына җибәрә аласыз. Мин аларның иң яхшыларын сезгә дә сөйләрмен. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.